Татарстан Милли китапханәсенең документларны чистарту, китапларны реставрацияләү бүлеге мөдире Сәйяр Хәйдәров. Сәйяр, сәлам! Хәерле көннәр, исәнмесез! Шатмын сезнең тапшыруга килүгә, сезнең белән очрашуга. Аз гына үз үземнең һөнәрем турында сөйләп Әйе, узармын. Сәйяр, менә реставрация, китап реставрацияләү, әйеме, ул бит инде сирәк һөнәр. Ул белем дә таләп итә, тирән, сабырлык та таләп итә, менә бөтенесен. Шуннан башлыйк әле, менә ничек кереп киттең син бу өлкәгә? Бу өлкәгә мин 2005 нче елда университетны төгәлләп, тәмамлап, диплом алып, җәй аенда авылга кайтып, көз аенда, сентябрь аенда беренче булып шушы милли китапханәгә эшкә урнаштым. Документларны чистарту һәм реставрация бүлегенә, реставратор Һөнәрне, эшне алдылар. Ә университетта нинди бүлектә шуннан башлыйк? Университетта мин тарих факультетын төгәлләдем. Шул елда инде төгәлләп, үз профессиям буенча ук булмаса да, шушы китапханәгә Эшкә урнаштым, әйе. Менә ничек китаплар, борынгы китаплар арасына кертеп утырттылармы сезне? Ничек башланды ул? Беренче килүем шушы бүлеккә кереп, анда инде күп кенә киштәләрдә китаплар тора иде. Аларны инде кайсын төпләргә, кайсын реставрацияләргә дигәндәй, шунда миңа күрсәттеләр, менә без шундый эшне башкарабыз. Кызыкмы, юкмы, урнашырга теләгең бармы дип, беренче килеп керү көнендә ничектер әзрәк куркып та, елап та калдым сыман, кызык та булып китте кебек. Шуннан инде әйдәгез, ни, тырышып карыйк, кеше эшләмәслек эш юк дигәндәй, башкара алмаслык эш юк дигәндәй, барып документларны тутырып, эшкә урнашып, икенче көнне инде уже иртән беренче эш көнемә Аяк атладым.